الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الآنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البرارة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى أئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Барча галәмнәрне юктан бар кылучы, барча галәмнәрне тәрбияләп торучы, барчаларыбызның Раббыбыз, Илаһыбыз булган, барчаларыбызның җаныбыз, тәнебез, ризыгыбыз, көндәлек тормышыбыз аның кулында булган, барчаларыбызны үзенең рәхмәте белән яшәтеп, бу дөньядан үзенең рәхмәте белән күчерүче һәм мөэминнәрне үзенең рәхмәте белән җәннәтләренә кертүче Аллаһ субханаху ва тәгаләгә хәмд сәна барча мактауларыбыз булсын. Һәм дә галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш безләргә зур үрнәк булган Коръән буенча яшәп күрсәткән ислам безләрнең калебләребезгә кадәр, ислам кыямәт көненә кадәр, ислам Һәр барча җир өстендә яшәүче кешенең калебенә ирешеп, аңарга җәннәткә керер өчен юл ачсын дип тырышкан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифләребез булсын. Һәм шушы җомга намазына кардәшләрем белән күрешәм дип, җомганың әҗер савабына ирешәм дип килгән кардәшләр, Алла субханаху ва тааля безләрнең белеп белми кылган хата кимчелек гөнаһларыбызны кичереп, кылган изге гамәл гыйбадәтләребезне кабул әйләсә иде. Әлхәмдүлилләһ, Алла субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә иңдерелгән иң ахыргы аятларның берсендә Иң ахыргы аятьтә дип хәтта әйтә алабыз, безләргә шундый сөенечле хәбәрне бирде. Алла субханаху ва тааля әйтә, Бисмиллахир рахманир рахим, Әл-яума акмальту лакум динакум. Бүген мин сезгә динегезне камил кылдым. Әлбәттә, бу сүзне ишеткәч сахабалар сөенә. Сахабалар сөенәләр. Сөенәләр, шатланалар. Һәм бу аят, җәмәгать, безләр өчен дә сөенеч. Әкмәлту ләкум динәкум, динегезне камил кылдым. Камил дигән сүзнең төп асылына игътибар итеп карасак, ягъни аңа бер ни дә өстәп булмый. Бер ни дә өстәрлек түгел. Ягъни анда кимчелек юк. Раббыбыз тарафыннан иңгән дин. Бу дин нәрсә ул дигәндә, безнең дин бу безнең тормышыбыз. Бу дин безнең һидаят тормышыбыз, җир өстендә яшәү кануннарыбыз. Әгәр дә күңелебездә берәр нинди уй бар икән, нишләп соң бу диннән мин файда ала алмыйм дигән, Әгәр дә диннән файда ала алмыйбыз икән, ул камил булып саналмас. Аерма юк, кем булуына карамастан. Без гыйлемлеме, гыйлемсезме, без баймы, фәкыйрьме, без авырумы, сәламәтме, кем булуына карамастан, без ул диндә бәхет, шатлык эчендә сөенеп, сөенеч яшьләре күзебездән агып яшәргә тиеш. Әлхәмдүлилләһ, әле Раббымның дине бар дип. Камил ул һәрберебезгә. Һәм бу турыда бераз сөйләшеп карыйк. Гади халык эчендә кимчелек булган нәрсәләр диндә дәрәҗә. Безгә бөтен кеше кирәк. Мөселманнарга кирәк башлыйк беренче галимнәр. Мөселманнарга кирәк укытучылар. Кирәк шулай ук безгә гыйлемсезләр. Кирәк сәламәтләр, кирәк авырулар. Кирәк байлар һәм кирәк фәкыйрьләр. Хәтта кирәк динсезләр. Ни өчен кирәк? Ни өчен алар барысы да кирәк? Әлбәттә, динсезлек, кәферлек ул хәерле әйбер түгел. Әлбәттә, шушы кәфернең булуын без теләргә тиеш түгел. Гыйлемсезнең булуын теләргә, теләргә тиеш түгел, ләкин ул булган вакытта, бу кеше булган вакытта без ниндидер бер дәрәҗәгә ирешә алабыз. Бөтен кеше галим булса, кемгә гыйлем бирерләр? Гыйлем бирүнең әҗерен ничек алырлар? Бөтен кеше диндә булса, дәгъват кылып, иманга китереп, җәннәттә йорт була, шул кешегә кем халыкны иманга китергән дигән хәдискә без ничек ирешә алырбыз? Ул да кирәк безгә. Бу кеше дә кирәк, без аны күргәч, үзебез каршында бер Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән дин аркылы минем каршымда бер алтын барлыкка килде, байлык. Әлхәмдүлилләһ, менә бит минем йортым кая икән. Йорт төзергә мөмкинчелек. Кил әле монда, сөйләшик әле. Калебебездән чыгарып аңарга сөйлибез, кил иманга. Ул кеше безгә кирәк, җәмәгать. Авыру кешеләр ни өчен? Әлбәттә, авыру хәерле әйбер түгел, без аны сорарга тиеш түгел, ләкин ул кеше кирәк ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе бар, аның догасы кабул. Аның янына барып без дога сорый алабыз, дога кыл әле минем өчен дип һәм шулай ук өстен дәрәҗәгә ирешә торган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер хадис шәрифендә әйтә, кем бүген авыруның хәлен белде? Абу Бакр әйтә, мин ди. Кем бүген җеназаны озатты? Абу Бакр әйтә, мин ди. Кем бүген фәкыйрьгә булышты? Абу Бакр әйтә, мин ди. Ягъни күрәбез, шушы дәрәҗәгә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның шушы хадисендә авыруга авыруның хәлен белү, җеназаны озату, фәкыйрь кешегә булышу, фәкыйрь кешегә булышу, авыр хәлдә калган кешегә садака бирү һәм дүртенчесен әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллам, кем бүген ураза дип. Шушы ураза, әлбәттә, үзебезгә калган өчесе башка кешеләр белән бәйле карыйк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кем шушы дүрт сыйфатка сыйфатланса, җәннәткә керә. Авыру булмаса, кемнең хәлен белербез? Бу дәрәҗәгә ирешә алырбызмы? Һәм боларны без сорарга тиеш түгел, әлбәттә, Раббыбыз үзе бирә. Шулай ук безнең олы яшьтәге кешеләребез. Ни өчен кирәк алар? Кызганыч, безнең яшәешебезнең яши торган җирлегебездәге булган кайбер кануннар сәбәпле, кайбер хаталар сәбәпле, олы кеше үзен кимчелекле кеше дип кабул итә. Олыгайгач, биттә җыерчыклар барлыкка килгәч, көзгегә карый да, мин инде картайдым. Кәефе төшә. Чәчем агарды, кәеф төшә. Яшьләрем инде Зур бер күләмгә җитте елларым, санаулы елларым калып бара, кәеф төшә. Ләкин ул кешеләр исламга бигрәк тә кирәк. Карыйк беренчедән ак чәч мәсьәләсендә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, безнең өммәттән түгел ди, чәче агарган кешене хөрмәт итмәгән. Ул гына да түгел, беренче ак чәч каян килеп чыкты дигәндә Али бин Аби Талиб әйтә, иң беренче чәче агарган кеше Ибраһим алейхиссалам. Ни өчен? Чөнки элек олы кеше белән кечкенә кешене аерып булмый торган була. Ягъни кечкенә дигән сүз әти белән улын аерып булмый торган була һәм сорый, я Аллаһ, әти белән улны аера алырлык хәл бир әле миңа дип сорагач, Ибраһим алейхиссәламнең чәче агара башлый. Чәче агара башлагач сорый, я Аллаһ, нәрсә бу дип сорагач, Ибраһим алейхиссәлам әйтә, бу синең ди, дәрәҗәң ди. Бу синең дәрәҗәң. Һәм Ибраһим алейхиссәлам әйтә, Аллаһумма зидни вакара. Я Раббым, эстә миңа дәрәҗәмне. Һәм шуннан соң чәче агарып бетә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ ояла ди, чәче агарган кешедән. Һәм елап җибәрә. Сорыйлар, я Расулаллаһ, ни өчен елыйсың дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, елыйм шул кеше өчен ди. Кемнән Аллаһ ояла, ә ул Аллаһтан оялмый. Яшьләр билгеле бер яшькә җиткәч, аерма юк, гыйлемлеме ул, юкмы? Ул бер өстен дәрәҗә ала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең сөннәтендә килгән аерым бер дәрәҗә аның олы яшьтә булуы сәбәпле алынган дәрәҗә. Гыйлемле булуы сәбәпле түгел. Бу кешеләр безгә кирәк. Бер элек яшәгән халифләрнең, дәүләт җитәкчеләренең аерым бер бабалары булган, барып дога кыла торган, дога сорый торган. Бабай, без фәлән эш эшләргә җыенабыз, безнең өчен дога кыл әле. Олы кешеләрнең төп эше дога кылып, яшьләрнең гамәлләре өстен нәтиҗәгә ирешүен теләп, Алар өчен догада булу. Бу кешеләр безгә кирәк. Исламның камиллеген карасак, җәмәгать, бөтен кеше кирәк. Кирәкмәгән кеше юк. Нинди хәлдә булуына карамастан. Әгәр дә дәрескә остаз чакыра икән һәм килмибез икән, остаз каршында хакыбызны үтәмибез, ничек әҗер алсын ул сине укытмаса? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисендә килә, сезнең өчен ди, кызыл дияләр булудан кыйммәтрәк ди, ике аятны өйрәнеп, аны халыкка өйрәт өйрәтүегез хәерлерәк ди. Ике кызыл идея булуына караганда, ике аятны өйрәтеп, кешегә өйрәтүең кыйммәтрәк, байлыграк, Шушы хәзрәтнең, әгәр дә син килсәң мәчеткә, шул хәзрәтнең ике машина алырлык мөмкинчелеге бар. Килмисең икән, шушы ике машинасыннан мәхрүм иттең. Син килмәү сәбәпле югалтты ул ике кызыл дия машина бәясендәгеләр. Шуңа күрә уйлыйк, без кирәк. Мәчеткә килгән вакытта уйлыйк, без шушы милләтнең, шушы өммәтнең, ислам өммәтенең бер өлеше. Үземнең хатам белән, үземнең ялгышларым белән, үземнең кимчелекләрем белән мин кирәк шунда. Мин кирәк анда. Менә җәмәгать, камил дин. Ни дәрәҗәдә камил? Ни дәрәҗәдә камил, нинди хәлдә булсак та без кирәк. Ләкин шушы кирәк булган шушы кирәк булган кешеләрне аңлап, аларны бердәм тотыр өчен иң кирәкле булган сыйфат яхшы холык икән. Яхшы холык иясе булу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең бер хадис шәрифендә әйтә, кыямәт көнендә миңа иң якын кешеләр ди, яхшы холыклы кешеләр дип әйтә. Яхшы холык иясе булган кешеләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадис шәрифендә Укба ибн Амир радияллаһу анху килә дә әйтә. Әлбәттә, бу хадис турында ихтилаф бар. Хасан яки зәгыйф булырга мөмкин. Ләкин бу әдәп мәсьәләсе. Ягъни әдәп мәсьәләсендә галимнәр рөхсәт итә зәгыйфне. Бер галимнәр ул турыда хасан дип әйтә. Бу хадисны. Укба ибн Амир радияллаһу анху килә дә әйтә, "Я Расулаллаһ, гамәлләрнең иң фазиләтлесен миңа хәбәр бир әле." Гамәлләрнең иң хәерлесен хәбәр бир әле. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Ән тасил мән катаак. Синең белән араңны эзгән кешең белән араны бәйләвең. Беренчесе. Ән тасил мән катаак. Икенче бер күп хәдисләрдә килә. Хәтта туганлык җепләре турындагы хәдисне карасак, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә ди? Туганлы, туганнар бер-берсе белән җиңел, яхшы мөнәсәбәттә булганда бәйләүче түгел, ә эзгән вакытта бәйләүче ул туганлык җепләрен бәйләүче. Хәдисләрдә килгән туганлык җепләрен бәйләүче дигән сүз ул эзгән вакытта бәйләүче. Икенче бер хәдистә әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәтта нәрсә ди? Афдалу садакати, иң хәерле садака кемгә? Галя зиррахмил каших. Сиңа ачу тоткан туганыңа биргән садака ди. Бу садака дигән сүз, әлбәттә, зәкят турында сүз бармый, бу күбрәк бүләк кебек мәгънәдәге булган нәфел. Ачу тоткан туганыңа биргән садака, иң өстен садака. Иң беренче шушы хадистә өч мәсьәлә, иң хәерле гамәлләрнең берсен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Ан тасил ман катаак, синең белән араны өзгән кеше белән араңны бәйләвең. Икенчесен әйтә, ан туатия ман харамак. Сиңа булышмаган кешегә булышу. Яки сиңа бирмәгән кешегә бирү. Кайчандыр сиңа булышмады, кайчандыр сиңа бирмәде, син мохтаҗ идең, ул сиңа ярдәм итмәде, синең аңа ярдәм итүең. Икенчесе. Өченче сыйфат ән та'фуа амман заламак. Сиңа золымлык кылган кешене кичерү. Аллаһ Тәгалә бу турыда Коръәни Кәримдә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир Рахманир Рахим, идфа биллати хия ахсан. Яхшылык белән җавап бир. Ачу чыккач, аралар бозылгач, иң якын кешеңнән дә гомер көтмәгән сүзләрне ишеткәч, бу кешегә карата яхшылык эшлисе килми. Күңелдә искә төшә аның элеккеге булган кимчелекләре. Искә төшә аның электә бит ниндидер кылган зарарлары. Бу кешегә катылык белән, ачу белән җавап бирәсе килә. Ләкин катылык белән җавап биреп, бәлки бу кеше, мәсәлән, якын кешебез дә түгелдер, безгә ачу тотып йөри торган да кеше булса, бу кеше бездән ни көтә? Үзе күңеле белән, үзенең кеше буларак, бәлки ул көтми аны. Шушы бәхәсне көтә. Бар бит кешеләр бәхәс көтеп йөри. Аңарга бер арага бозык сүз салып, кубарып җибәрү кирәк. Кушылып китсәң, ул рәхәтләнә. Не үзенең максатына ирешә. Рәхәтләнә ни өчен? Чөнки калебенә шайтан кереп, аңарга бу хәбәрне биреп тора. Үзе бәлки аны теләми дәдер. Шушы вакыттагы җәмәгать бу кешегә бирелгән иң көчле, иң көчле җавабыбыз аңарга бүләк бирү. Ачу тотып йөргән, синең турында гайбәт сөйләгән, сиңа зарар эшләргә уйлап йөргән кеше янына күчтәнәч алып, янына барып хәлен белеп карыйк әле. Шуннан да авыр җавап юк аңарга. Ул моны көтмәде. Кемнән, кемнән, синнән ул моны көтмәде. Ул көтте синең каты сүзеңне, ул көтте синең дә гайбәт дәвам итүеңне. Ул көтте синең ачу тотып, үпкәләп йөрүеңне, ләкин шушы бүләкне ул көтмәде, аңа авыр. Ул ояла, ул уңайсызлана. Эшләгән эше өчен борчылып дәвам итә, ничек моңарга җавап бирим тагын изгелек белән? Тагын диннең камил бер өлеше җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кардәшләргә бер-берсе белән өч көннән артык сөйләшмичә йөрү харам. Өч көннән артык сөйләшмичә йөрү харам. Ни өчен? Чөнки без бер өммәт, бер гаилә, бер безнең максатыбыз бар. Күз алдына китерик, ике кеше берсенең бар гыйлеме, икенчесенең бар байлыгы. Берсе шушы байлыкны куллана белә. Икенчесенең кулында акчасы бар, кемнәрдән калган, ләкин куллана белми. Болар икесе бергә булганда бер сәүдә ачып, зур дәрәҗәгә ирешәләр. Әгәр дә бер-берсе белән оршышсалар, еллар буе сөйләшмичә йөрсәләр, тегесе гыйлеме була торып, фәкыйрь булуын дәвам итә, монсы байлыгын таратып бетерә. Кая нәтиҗә? Җәмәгать, безнең җәннәт аласыбыз бар. Байлык түгел. Безнең җәннәткә керәсебез бар, бер-беребезне тотып, әйдә, кардәшем. Әгәр дә бер-беребезгә зарар булса арабызда, яисә зарар итсә дә, аның шушы зарары өчен еллар буе, айлар буе ачуланып, үпкәләп йөрсәк, нинди нәтиҗәгә ирешербез? Шул ук бозылу, аралар өзелү, шайтанның максатына ирешүе. Алла субханаху ва тааляның дине камил. Һәм тагын бер кат кабатлап әйтәсе килә, без һәрберебез бер-беребезгә кирәк. Үзебезнең кайсы җирдә кирәк икәнлегебезне аңлап, кардәшләребезне үзебезнең бергә алар белән булудан мәхрүм итмәсәк иде. Аллаһ Тәгаләнең динендә нинди ярдәм итә алабыз, шушы ярдәмне кылсак иде. Бер-беребез өчен яшерен догалар кылып, бер-беребез өчен догалар кылып, ахирәттә дә шушы кардәшләребезнең җәннәт нигъмәтләренә ирешүен теләп, һәм шушы теләгебезгә ирешүләребезне Аллаһ Субханаху ва Тәгалә насыйп әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.